Количество анализов алынды безнең быел 417 анализны алалар, китерәләр, в работе где-то бер 25 анализ йөри безнең. Подтвержденный на COVID бүгенге көндә 26 кеше, узган ел 40, барысы 66 тәшкил итә. Чаллыга безнең җибәрелгән быел 64 кеше, что составляет 30% от всех заболевших пневмонией. Безнең үзебезнең инфекционный отделениегә салынган 1 январьдан 26 февральгә кадәр 45 кеше, бу инде 21% тәшкил итә. Бөтен пневмония белән авырган кешеләрнең. Прирост обращений по поводу ОРВИ и пневмонии, слайдта сез аны күрәсез, менә 6, 2, 11, 10, 6. Әзрәк кимү тенденциясе әзрәк күзәтелә. Анасы еженедельный динамика обращений по поводу ОРВИ и пневмонии в течение одного месяца. Менә азак атнаны карасагыз, 20-сеннән 26-сына 8-гә кимегән, тәшкил итә 41 кеше и минус 35 кеше. Безнең ОРВИ белән минус 4, 33 кеше, минус 10,8% тәшкил итә. Пневмонияне карасак, минус 14, 8 кеше, минус 63,6% тәшкил итә. То есть әзрәк кенә кимегән. Итого безнең бер атнага чирләгән, авырган 41 кеше, сәламәтләнгән 85 кеше. Временный инфекционный госпитальләргә безнең җибәрелгән 4 кеше. Безнең инде дарулар, льготный дарулар коронавирус, новый, новый коронавирусный инфекция языла. Беренчесеннән 26 февральгә кадәр барысы 187 кешегә язылган. Барысы язылган 403 рецепт, 990 упаковка дару, дәне дару инде. Безнең активный специфическая профилактика против нового коронавируса инфекция бара. Барысы кайтты безнең больницага 500 доза Гам-Ковид Вак, Спутник Ви. Барысы использоваться ителде 498. Ике дозасы калды, бүген анысын да эшләп бетерәчәкбез. И безнең көтелә тагы 30 доза кайтырга тиеш булып торачак инде. Шуңа күрә тынычланырга пока ярамый, чөнки инде әзрәк кимегән шикелле, но ожидается третий подъем, третья волна новой коронавирусной инфекции. Шуңа күрә менә бу вакцина кайткачтан активно килергә кирәк, алырга кирәк, вакцинацияне үтәргә кирәк. Һәм индивидуальный средства защиты, маскаларны, средства индивидуальной гигиены, аннан соң шушы социальный защиталарны, боларны саклап торырга кирәк була инде. Әле бетте дип тынычланырга ярамый. Өченче подъем, өченче волна була дип Менә вакцина кайтты безнең бүгенге көнгә. Бүгенге көндә кайтты 500 доза кайтты, 498 эшләнде. Запись була. Ай, бетте безнең кайткан. Ике доза калды, бүген алып китәчәкләр инде. Ә кайчан кайта тагын? Менә егер не четверг карап дип көтәбез. Ике доза да кайтарып. Может, иртәгә кайтар. Машиналар шулай ук республика җитәкчесе безнең белән киңәшмә үткәрәбез. Инде бу кейс ашында да әйтелде, дөрестән дә ковид беркая да китмәде ул безнең арада. Шуңа күрә бернинди теге саклану чараларыннан кире китү дигән әйбер булырга тиеш түгел диелде һәм бурыч куелды инде бары вакцинация, барыбер пока өчтән ике кешенең вакцина или иммунитетны барлыкка китермәенчә тиз генә котыла алмас дигән. Шуңа күрә вакцина буенча ни булырга тиеш түгел. Әгәр дә проблема бар икән, Рөстәм Азатович, давай берлектә оештырабыз. Шуңа күрә җитәкчеләр биредә утыра. Барыбер оешкан төстә вакцина белән кешеләргә җиткерүне оештыру сездән тора дип әйтер идем.